Bir meydanda jumpinglarda biyerge öğreteler, ikinci oranda afrotolumlar үз итүчеләрне матурлыйлар. Көңелле һәм мавыктыргыч чаралар белән үтте Зәйдә яшьләр көне. Кич дәвамында төрле мәйданчыклар эшләде. Тамаша кылу гына түгел, рәхәтләнеп мастер-классларда катнашу мөмкинлеге дә булды. Сәхнәдә исә районның актив һәм тырыш яшьләрен хөрмәтләделәр. Район үсешендә тырышлык күрсәтүче егетләр, кызларга, яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Россия – страна возможностей. Я хочу пожелать, чтобы молодежь эти возможности использовала для того, чтобы реализовать в жизни все свои мечты, чтобы создавать семьи, чтобы растить детей, чтобы делать все для того, чтобы наша страна, наша республика, наш город процветали. Аннары әле генә тормыш корган яшь парлар, күп балалы гаиләләр сәхнәгә чакырылды. Еще раз от всей души поздравляю с годом семьи. Бәйрәм кунаклары өчен концерт программасы оештырылды. Башкала җырчысы Ван Фи, Зәйнең үзешчән артистлары чыгышлары бәйрәмгә тагын да ямьстәде. Зәй яшьләрен котларга пропаганда төркеме дә килгән иде. Кич буе күркәм җырларын яңгыраттылар. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.